Көзілі күн ел күзгісі. Көзілі fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşıp, көзге көз қарашып тапшыруында. Еш кына тамашачылардан ишетергә туры килә. Эй, җырлый белгән кеше бәхетле инде. Үзенең кайгы сагышын тарата ала, күңелен юата ала, шатлыкларын кешегә җиткерә ала. Җырлый белмим шул дип керсенә кайберәүләр. Әйе, җырлый белгән кеше бәхетле. Ә инде әгәр дә җырлый белү генә түгел, җырчы булып, үзенең хис-тойгыларын, самими хисләрен генә аңлатып түгел, халык күңелен назлый белсә, иркәли белсә, аның кайгы сагышына кагыла алса, тавышы, моңы белән моны исбатлый алса, дәлилли алса, халык сөюен яулый ала һәм танылу таба. Бу инде чын-чынында мин җырчы дигән биеклеккә этәргеч булып тора. Күзгә күз карашып тапшыруның чираттагы чыгарылышын тәкъдим итәм. Хәерле сәгатьтә дип эндәшеп, мин аның авторы һәм алып баручысы Зифа Нагаева. Без башладык. Якынрак килегез, бик кызыклы булачак. Моң сабантуя, моң иле, моңлы кошлар яшәгән гаилә дип таныйм сезнең гаиләне Лилия. Бүген кунакка юл алабыз сезнең күңелләргә. Сәхифә ясыйбыз дип әйтәсе килә. Әйе, ишеткәннәр бар, әле генә әйтеп үткәннәрдән чыкса, эй, җырлы гаиләгә рәхәттер инде, җырлап кына җырчылар яшиләр инде, хәсрәтләре дә юк кебек, кайгылары да юк кебек, ләкин дә һәрбер җырчының үзенең сәхнә артында тормышы бар, үзенең бурчлары бар икәнен беләбез. Мәшәкатьләре, шулай ук бәргәләнеп алулары, авыртынулары, сызланулары да була. Шул турыларда серләр барлысы килә, халыкка сезне якынайту теләгендә генә. Чынлап та җырлап торган гаилә. Һәммәгез дә хәзер инде кичкенә Кәрим дә ни арада үсеп килә, ни арада кулына гармон бирдегез, ни арада әти-әнисе янына чыгып сәхнәләрдә үзен сәләтен күрсәтә башлады. Шуңа күрә дә инде 4 тәүләп җырлыйсыз. Ялыктырып китмиме дигән сорауны бирим әле иң беренче. Башка һөнәр берәребез сайлаган булса, җиңелрәк булмас иде микән? Барыбыз да җырлыйбыз да җырлыйбыз, җырлыйбыз да җырлыйбыз дип ниләр кичерә икән Лилия? Әйдә синнән башлыйга. Хәерле көннәр. Беренчедән рәхмәт Зифа апабызны чакыруыгызга. Ялыктырып китмиме дигәнгә, ялыктырып китми. Без шул тиклем шушы җыр моң эчендә кайнап яшибез. Әле менә Гөлнас укуын бетерә, төннәрендә кай вакытта җыр өйрәнәбез бит. Гөлнас белән икенче катка менеп китәбез дә, менә өйрәтәле, әни ди бу төштән ничегрәк җырлана дип сорый бит инде. Кышкырып җырлый башлыйбыз Гөлнас белән. Шуннан Фәдис остан кышкыра. Алай түгел, ана тегендә дөресрәк алмадыгыз диген отына ди, остан ул кышкыра башлый. Менә мен әйтәм, квартирада фәләндә яшәгән булсак, әллә кашан бөтен батареялар зың кагырлары инде бөтен кеше. Шуның өчен ялкытмый. Шул вакытта Кәрим йоклый да ала. Һәм инде бу күренешне чын-чынлап та күз алдына китерергә була. Менә бу моң илләре барлыкка килгәнчә бик күп кенә язмышның төрле борылмалары үтелде сезнең гаиләдә. Төрле шатлыклы, бәхетле минутлары белән бергә уйландыра торган уйдырмалары да җыела килде язмышларыгызга. Шулай да мин Лилия Гөлнасның бәләки чагыннан башлап китәсем килә әле бүгенге фикерне. Гөлнас, син капыл үстең. Капыл үстең син буйга. Җырда син капыл үсмәдең. Син акрын гына кичкенәдән халык күңелендә урынга килдең. Мин беләм, хәтта сине әле яшьләр, бүгенге яшьләр таныганга кадәрле әби бабайлар, безнең радиобызны тыңлаганнар, урта буын вәкилләре шул кадәр якын итеп сине карап, күзәтеп, җырларыңны якын итеп үстерделәр дисәм дә, Зифа апа артык сөйлисең дип әйтә алмыйсың, шулай дип. Кайсы вакыттан хәтерлисең җырлый башлаганны, һәм үзеңә карар куйганны, Гөлнас җырчы була дип. Шуннан да сез әйтеп үзегезчә мин инде бәләкидән җырлый башладым. Инде зур сәхнәгә чыгуым, ул инде беренчедән Фәдис әтиемә, әниемә зур рәхмәтләрне әйтәсем килә, чөнки һәм дә инде тамашачыбызга дип әйтәсем килә, чөнки сез әйтеп үзегезчә фақат безнең Башкортстан халкы мине җырчы кыз итеп үстерде диясем килә. Һәм дә инде зур сәхнәләргә килгәндә
Birinchi klassdan uq men әни белән дуэтлар башкара башладык. Һәм шул минуттан ук мин инде үземне җырчы итеп хис иттем һәм җырчы буласым килә дип үземне белдем. Әмма дә ләкин минем знак зодиака игезәкләр булгач, мин инде әле бер төрле, аннан икенче төрле. Бүген мин җырчы булсам, иртәгә инде мин балерина булам. Минем бөтен тормышымда бер 5 ел вакытны мин хореография училищесында укыдым. Һәм дә инде травмалар булуна сәбәпле мин инде балеттан китәргә мәҗбүр булдым. Әмма дә ләкин мин моңа бер дә үкенмим, чөнки 9-нчы сыйныфта шул травмалар алдыннан мин үземне әни китермен мөгаен дип уже әнине әзрәк кенә подготавливалар өчен әйткәндә, һәм дә инде безнең училищега поступила. Балет yolundan гына киткән булса да, Гөлназ дип әйтәсе килә, буйсын. Шул тарафларныкы үзеңнең тотышларың, гәүдә борылышларың, бөтен кылышларың дип әйтәсе килә, кылыкларың, шул тарафларныкы шуңа күрә анда булсаң да син бәлки инде ярыйсы гына урынына яулап өлгергән булыр дигән шулай бит. Әмма җыр сәнгатендә Гөлназ Асаева дигән исем инде җирлектә бар, һәм без моңа бик каты сөенәбез. Гөлназның менә шул җырга нидер бар бу балада дигән әнисе ничек хәтерләй? Бәләкәйдән җырлады ул. Бәләкәйдән җырлап бик каты пародиялар эшли торган ул. Әтисен менә 3 яшьлек вакыт тирәсендә 3 яшьләре әтисе кебек җырлыйдыр. Калын тавыш белән китә казылар дип менә каянчагадыр ул тавыш шаккатадыр үзем. Шуннан миңа күчеп китә, бөтенләй битеп минемчә җырлый башлыйдыр. Шуннан сопрано булып җырлыйм бит инде укып йөргән вакыт ул вакытта. Шуны тыңлап тора да нишкә генә тавыш белән җырлый башлады. Шак катып шушында тыңлыйдым. Шуннан 5 яшьләр тирәсендә Екатеринбургта концерт бара безнең. Хәзер концертны тамамладык. Гөлзәмия Сиддикова безнең алып баручы барыбызны да әйтеп, бөтенебезнең дә исемнәребезне әйтеп, хәзер баш идерә бит инде. Шунда Гөлназ сәхнә артында басканда, Гөлзәмия апа, мин чыгам, әйт әле ди. Менә көләбез бит малай, нәрсә эшлим ди, Гөлзәмия апа артка килгәндә ни эшлим ди. Фәдис әйтә, чыгарасың инде, нишлибез инде ди. Чыгар инде, пожалуйста, чыгар ди. Шушы вакытта 5 яшендә чыгып, шул тиклем матур иттереп башлар иеп, янәсе дә полный бер концерт эшләгән. Менә шушы вакытта без белдек инде бу бала сәхнә кешесе булачак инде дип куйдык инде Фәдис белән. Шушы вакыттан бирле. Gidermin de unuturmam diye Üzüzüngini yine aldamam Yine unuturga mümkün değil Unuturmam diye uylamam Gidermin de unuturmam diye Üzüzüngini yine aldamam Yine unuturga mümkün değil Unuturmam diye uylamam Әниң ягына күп якларың, ана сөте белән диләр бит инде күп ягын килешле, охшаган, мин дә күреп торам ягына сездә белгән кебек. Ләкин төскә бит инде син булышлы якларына тарткан кызларның берсе әни кызы бит инде төскә син бөтенләй гамәлдә бәлки холкында әле анда ул яктан да бардыр. Шуңа күрә бу бәләкәш янында бер бәләкәш Лилияны күрәс килә. Лилия, син үзеңнең бәләкәш ягын кайсы вакытта хәтерлисең һәм бик җиңел генә дә булмаган бәләкәш якларың халыкка сине якын айтасы килә. Син чөнки дә Фәдис белән җырлап киткәнче булган гаиләңә, хәтта без ихтирам иткән шулай Рөстәм Асаев белән яшәгәнгә кадәрле булганнарың шулай ук халыкка кызыклы. Ничек син Башкортстан килене булып киттең? Ничек син безнең якларда безнең җырчыбыз булып танылу табар якка килеп эләктең дип әйтәсе килә әйләнеп. Мин Башкортстанныкы Янаул шәһәрендә туып үскәнмен. 10 яшьтән 5 яшькә тиклем Бардада үстем. Шуннан инде Уфага килеп, Уфа сәнгать училищесына укырга кирдем. Вокал бүлегенә укырга кирдем. Нишләптер мине Башкортстан күбрәк тартты үзенә, чөнки теге туып үскән туган җирем бит инде. Татарстанга да җибәрдек без.
опам жиберди инде анкета. Татарстанга да жиберди, Башкортстанга да жиберди. Башкортстанга жибергеч мен 15 күн яшьлек бит. Башкортстаннан хат килде. Сез әле бәләкәй, менә 11 классны битергез шушындан тамамлагач 11 классны килерсез укырга. Чөнки тавышыгыз бәләкәй, 15 яшьтән без алмыйбыз дип. Казаннан кирисенчә хат килде, килегез, без сезне көтәбез дип. Нишләптер Башкортстанга тартты. Шуңа Башкортстанга утырып килеп, мен музыка мәктәбендә укый торган идем, баян бүлегендә. Опам әйтәм, ярар, опам әйтәм, укырга алмасалар, җырга алмасалар, баянга булса да керермен дип. Менә без әле белмәгәнбез әле, баянчыла икән әле ул Лилия. Баянда уйнап, шуны хәтерләйм, икенче катта баяннарны алып, кычкырып, татар халык җырларын шулай итеп җырлап утырадыр идем. Шулай итеп эләгеп киттем Башкортстанга. Гомумән мен үзем Башкортстандагы. Беренче бәләкәй чакта тамашачыларың кемнәр иде икән ул? Ул ягында хәтерлисеңме, бәләкәй булгансың бит инде, Барда якларындамы шулай истә калган Барда якларында, чөнки минем апам үзе культурада эшли. Шуңа ул мине бәләкәй чакта җырлатып, шулай итеп беренче тапкыр Айдар Галимовның җыры "Эй тауылым" дип килеп чыкты мен сәхнәгә. Кышкы моңнар дигән тышта җырладым. Шул хәтле дулкынланып, үзем бик татарча да белмим, яна алда бит инде русча сөйләшәбез. Шул татарча өйрәнеп, татарча җырлап беренче тапкыр шунда Барда да китте. Менә әниң иртә әнисез калгансың, әти. Әтием ул өйләнде, икенче гаиләсе булды, бер генә дә тапкыр өйләнмәде инде, беренче тапкыр өйләнде. Безнең аның белән мөнәсәбәтләр бик әйбәт түгел, бик яхшы түгел, әмма дә ләкин теге аралашып яшәргә тырыштым инде мин үземчә. Әзрәк кенә тормыш шулайрак булды, бик. Гаиләдә ничә бүрезеңнәр булып чыгасың? Юк, гаиләдә без өчәү, абыем бар һәм энем бар инде. Абыеңнан бу якта калган, ул ягында булып чыга. Абыемнар Бардага киттеләр, шул Перимга. Перимдә ул да бәләкәй бит, аңа 17 яшь. Апаемны инде бу якта калдырдылар Янаулда. Янаул нефтекама. Нимәгә син әнисез генә калу түгел, тере килеш әле күңелеңдә сызылып, әтисездә. Өміріңе шундай қара қылынған әтесізде болып қалың. Нәлі үшін деп әйтергә кирәк, біздің Лилияның тирәннән мұңлар, тирәннән килә сенің көңіліңнең мұңы, сенің ниндидер сагыш инешләре аша үтеп чыга халыкта. Менә тоела шушы Лилия, барыбер тоела шушы. Һәм инде безнең якларга килгәч, әлбәттә без инде бер ничектә минем хәтта Фәрис белән тапшыру эшләгәндә Лилия инде чакырасы килде. Башкача да һәм мин әйтәм, серләрне күбрәк алыр өчен айрым-айрым чакырсам, халыкка күбрәк кызыклы булыр әле. Туктале мин әйтәм, булар нәзерәк бүлгәрим әле мин. Гөлназ белән Лилияны шундай кытлык көнгәрәк тотыйм әле, тәмле генә әйтеп бирергә дип, бүген инде шуңа мин сезне бик көтеп алдым. Шуннан инде безнең инде бик шан каптырып музыкаль җырлы гаилә булып сез килеп кирдегез Рөстәм Асаев белән. Бу чаклар ничек хәтерлисең, синең бик яшькә вакыт бит инде. Син иртә генә тормышка чыктың дип беләбез. Иртә дигән ке училищега килгәч, хәзер укырга килгәч бит инде таныштык Рөстәм белән бер укытучыда укыдык. Әйдә шунсында сырыграк танышу ничек булды? Теге озон, матур, кып-кызыл пиджакта бер егет басып тора бит инде, хәзер карап торам, аерылып торадыр ул теге хинт егетләренә охшаган бит инде, кара гына. Танышып киттек, класска килеп керсәм, бу егет утыра. Исәмсез димен. Шуннан исәмсез ул теге уялшан гына нигенә бит инде. Ә мин теге бик татарча барып белеп бетлидер. Нәрсә генә ничек кенә әйткәнмен инде, кычкырып көлә башлады да, шуннан аралашыйк әле ди, кызыксызың белә дип, менә шушылай итеп аралашып киттек инде класста, Фарзафат Кулна Сагитованың үзебезнең укытучыбызның классында шунда танышып киттек. Һәм дә инде аралашып йөри башладык. Шуннан соң тормышка Нәрсә, ничек килеп чыкты әле менә бу? Менә аралашып йөрдегез дә, шуннан кияүгә чыгасыңмы миңа дип түгел, факт алдында сине калдырдымы, менә чык. Бүтәнчәлегез инде. Ничектер үзеннән үзе килеп чыкты ул. Үзеннән үзе килеп чыкты. Ничек итеп әйтергә ул менә? Дөресен әйт. Авырга калдым да шунда кияүгә чыктым. Менә әйтергә иде, үзенә бәбидә килеп чыкмый дип әйтергә иде халыкка. Иште аңлашылсын өчен. Һәм шулай да ул калу белән генә бәйле булмаган. Ниндидер хисләрдә беренче хисләр булган. Шулай.
Менә Рөстәмгә кадәрле Лилия сөйләшкәч, сер дөньяга да азрак кына төшәсе килә. Рөстәмгә кадәрле синең андый тәрәндергеч, матур бәлки беренче тәүге хисләр белән бәйле хисләрең кайда калды, барда, якларында калдымы ул, Уфада да булып өлгердеме, гашык булган идеңме менә шулай? Монда бит инде син кияүгә чыгарлык булып күңелне әзерләгәнсең, барыбер да. Аңа кадәр булдымы шундый хисләрдә? Yok, андый хисләр булмады, чөнки алда бит инде мин булай да яшим, 15 яшьтә килдем. Ул бит балачактагы беренче бәхетләр була инде ул. Мәктәп елларында, шуннан соң анда икенче төрле. Шулай итеп, барлыгы дуслашып йөрү күп вакыт булды инде, бик озакта булмаган. Бик озакта булмады. Bir yıl şaması buldu. Bir yıl. Менә бит, әлдә генә шул вакытта берәр юньсез тәкъдим, берәрсе әйтеп тыңламагансың. Әлдә генә берәр юлыңда теге яңгыш яшь чак бит. Адымнар кирәкми ул сиңа диеп берәр төрле кара кылдырырга кемдер этәргеч булмаган. Менә кем утыра бит. Менә бит, нинди Шулай Аллага шөкер. Башкортстаныбызга шундый гөл үстереп биргән әнисең, Лилия. Шуннан яшәп кителде. Бик кызыклы тормыш сезнең башланып китә. Үзегез укыйсыз, студент чаклар, дәртле чаклар, яшь вакытлар. Халыклар туры килгән дә туры килмәй микән, кайсы вакытта белә башладыгыз, туя башладыгыз? Хәзер менә китте бит инде бу теге кәстрүл таба вакытлары, ашарга хәзерләү вакытлары, анардан һич кенә дә ераклашып булмый. Шуңа күрә менә шул вакытта тыела башлый, кайбер җире булай килеп чыга, кайбер җире булай килеп чыга, кайбер җире шома гына була. Шәһәдерисең шул вакытлар. Халыклар туры килмәүе ул 1-2 ай үткәч сизелә башлады. Чөнки икебез дә кызу кеше. Икебез дә балачага бит инде. Ходай, миңа 16 яшь, аңа 19 яшь. Ике балачага ул әле генә аңлыйсың ул теге берең дәшми торганда берең кычкырса берең дәшми торырга. Ул вакытта бит инде лидерлык теге юношеский максимализм диләр бит. Ничек әле ул дәшкәндә мин дәшмичә калам әле дип барыбер нәрсә булса да нитеп каласың. Шуның өчен 1-2 ай үткәч сизелә башлады инде. Икебез дә кызу, икебез дә кабынып китәбез. Кабынып киткәч икебез дә тиз генә сүрелмибез. Менә башлана тегендә матур тормыш. Озак кына йөрелә идеме? Ачуланышып? Юк, озак түгел. Үзе тиз үтә, тиз кабына. Тиз кабына да тиз үтә ул. Икебез дә шундый кеше идек. Гаиләдә килен булып төшкәнче вакытта әйткәннәрдер бит, кайна булган кеше, кайната булган кешеңдә уйланалар, яшь бит әле бу балам. Менә бик иртә башлыйсыз дип тә хафаланучылар булгандыр инде аларның арасында, шулаймы? Кайна белән дуслык бар идеме? Килен булып төшкәч. Аның белән дуслык беренче көннән үк әйбәт булды, чөнки дуслаштык без аның белән шул хәтле матур дип каршы алды ул мине. Матур дип каршы алып, үбеп, битендә тутырган тавыклар, ниләр пешереп, тәмле итеп. Беренче көннән үк дуслаштык. Беренче көннән үк әйбәт яшәдек һәм бер вакытта да авыр сүз әйтмәдек бер-беребезгә. Булды шундый тирә-ягыгызда әйбәтләре дә, гайбәтләрнең ашарраклары да булды җанга тиятырга. Үзеңнең мөнәсәбәт ничек? Аның гаиләсенә, аның балаларын күргәч, синдә ниндидер буламы шундый халәт? Барыбер ничектер Рөстәмнең балалары бит алар дип. Дидер синдә. Әллә инде аерылгандагы салкынлык барыбер калдымы Рөстәмгә карата? Бүген синең мөнәсәбәтең нинди Рөстәмгә, гаиләсенә, иптәшенә? Ул була бит менә яхшы дус. Яхшы дус. Менә ул миңа яхшы дус сымак. Чөнки ул минем баламның әтисе. Нәрсә булса да без аның белән шылтыратышабыз. Мин булмасам, алар Фәдис белән шылтыратышалар. Берәр проблема булса яки берәр сөенече ни булса, Гөлназ темасына инде безнең беренче шылтыратышулар, ниләр шул иң мөһим Гөлназ темасына булса, я берәр кайда зачет бирәлми торса, нитсә, менә монда бармаган бит әле дип Фәдис Рөстәмгә шылтырата, шуннан Рөстәм Фәдискә шылтыраталар, икесе бик кызык. Син юкта моңсу, гүлләрдә сула, күңелдә борчу. Кайт инде җаным, су сип гүлләргә, күңел сумасын бирмә шиңәргә. Кайт инде җаным, кайт тизрәк очып, чәчәк тотып ал мине кочып. Гөлназ, син инде хәзер матур иттереп эстрадада ныклы гына адымнар белән басып, халыкка күркәм булып, якынайрак киткән кызларыбызның берсе. Синең хакта бик күп яшьләргә нишләптер битараф
Бирок туралар. Сени инде бер дә читтә калдырмыйлар. Әйбәт җирендә дә читтә калдырмыйлар. Әзрәк тегендә читрекли җирләрендә дә читтә калды. Синең исем һәр вакыт кеше күңелендә, кеше күзендә бер заман бөтенләй балкый башлады. Шуңа күрә мин уйлыйм, бу уңышларыңның бийеклегеннән дә тора, чөнки соңгы вакытта чынында да син үзеңнең имиджларыңны таптың. Син үзеңдә киемнәрне сайлый белеп, икенче төрле син. Теге вакытта бәләкәйрәк көлне үсә торган яшь үсмер идең, яшь үсмер инде җырлар ашада икенче төрле синең карашлар сизелә. Менә үзеңнең бүгенге көнне уңышларыңны башта шундый сорау килә. Сәбәбе нәрсәдә дип уйлыйсың? Нидә синең уңышларың? Бу ни белән бәйле? Сәбәбе әлбәттә әти әниде. Беренчедән, чөнки алар булмаса, аларның киңәшләре булмаса, бәлки менә бүген нинди шундый булмас идем дип әйтәсем килә. Икенчедән, мин инде үземне әллә нинди уңышларга ирештем дип әйтә алмыйм. Бу әле минем бары тик бу минем практика дип әйтәм. Чөнки мин әле студент, 4нче курс, алла бирсә быел бетәм, алла кушса. Беткәч, аннан инде сентябрь айларында безнең бит инде концерт сезоны сентябрьдән башлана. Алла бирсә, ныклап иҗатыма тотынам. Ә инде әлеге көндә мин бары тик практика гына итәм, дисем килә. Уңышларны практика гына дип шундый гадиләштереп кенә әйтеп утыру рәхәт инде, ул кадәрле булып үскәч. Шуңа әйтәсе килә, әлбәттә, синең бик тәүфыйклы гына матур гына әйтеп сөйләшүләрен халык әлеге дә баягы тагын дәртләндереп җибәрә инде, синең өлкәнрәк бун. Кешеләр дә бик социаль челтәрләрдә синдә утыралар, теге лайыклы әбиләр дә куясың. Минем гомумән әбиләрем. Менә бу якны син каян уйлыйсың? Нишләп сиңа шундый урта буын вәкилләре, олораклар хәтта тартылалар? Ни өчен шулай икән ул булды? Беренчедән, минем өчен бу бик шатлыклы, чөнки яшьләр бит инде алар хәзер ничек дип әйтим, яшьләрчә генә җырласаң, яшьләр алар дөресен әйткәндә рәхмәтле тамашачы түгел. Яшьләр алар бүген син җырлыйсың шундыйрак стильдә, бүген ул стиль модный дип әйтергә бит, ә инде иртәгә соңга ул стильләр бөтенләй кирәкми булырга мөмкин. Ә инде минем менә концертлардан карап әйтәм, гомумән гел сез әйтеп үзегезчә олы яшьтәге апалар, абыйлар, бабайлар, әбиләр бик күпләр. Минем өчен бу бик шатлыклы, чөнки мин яшь булуыма карамастан 20 яшьтә шундый буын вакилләрен җыйгач үземнең концертыма бу бик яхшы дип әйтәсем килә, чөнки олы яшьтәге апалар, абыйлар алар дегендей мондый җырлар тыңламыйлар, бигрәк тә үзебезнең мөселман халкы. Шуңа күрә мин моның өчен бик шатмын һәм алдагы көндә дә фақат шул юнәлештә эшләргә телим. Син тын иркәм, мине килермен сиңа, йөрәгеңнән үткәч бураннар, йөрәгемдә тулый буран, җанкаемда уй хисләрем адашкан, йөрәгемдә тулый буран, җанкаемда уй хисләрем адашкан. Фақат башка юнәлешләрдә дә бик каты тәҗрибә туплап килдең. Ул барыбер рәхәт дисәк тә, гаиләнең кыен вакытларында сиңа бәләкәйдән кагылды һәм әле Фәрис әтиң булмаста, әти белән әнинең аерылуын кичердең бит инде. Барыбер да ул инде эзләр калдыра күңелдә. Шулай бит, ничек хәтерлисең шул вакытта? Син теләмәдеңме аларның аерылып киткәннәрен, аерым юлдан? Әллә син әтине дә аерым аңларга тырыштың, әнине дә аңларга тырыштың? Ничә яшь иде ул шагыйрь Назга? Бик бәләкәй син, димәк син әле бик үк хәтле аңлап та өлгермәстән. Аннары син инде бик үк аңлап та өлгермәстән, әтисез дип тамга куеп өлгерә алмады язбыр сиңа, син тагын бер әтиле булдың. Шулай бит? Менә ике әти арасында ничек үзеңне хис итәсең? Кайсысы менә сиңа ничек? Ир кешедә бит инде көнләшү дигән хисләр бар, барыбер дә. Һәм инде социаль челтәрләргә Рөстәм әти белән фото куйсам, әзрәк Фәрис әти көнләшү хисләре бар. Ә инде Фәрис әти белән булсам, Рөстәм әтинең көнләшү. Бу инде яшерен батырын түгел. Алар ничек яшерәсең шунда ук язалар өчен. Теге алар бер-берсенә бик яхшы мөнәсәбәт булса да, барыбер көнләшү хисләре бар дип әйтәсем килә. Һәм дә инде алар ничектер икесенә дә игътибарны жәлләмәскә тырышам, икесен дә яратам, икесен дә хөрмәт итәм.
Берсендә аермый, менә бу минем үземнең әтием, бу минем үстергән әтием дип андый әйбер юк. Икесендә бер тигез күрә. Ул папа дия башласа, алар икесе дә кайсысы диләр. Бер җирдә булсак, мен әйтәм пап, икесе дә яу. Мен әйтәм юк, такси әйтәм. Менә шулай. Менә бәхетең шул яклап уртада булып үсүгә карамастан, икесе дә акыл туплаган җаннар булып чыктылар. Халык күзендә бит. Минем әйтүем генә түгел. Минем яраклашып әйтүем түгел, сезнең гаиләне ихтирам иткәнне бар да беләләр. Бу яктагы әтинең дә акылы сакланып калдырган, урынны булдырган Гөлназны, бу яктагы әтинең дә акылы. Син алар белән гәпләшәсеңме әтиләр белән? Ничек дөрестлегеңне ничек исбат итәсең алар алдында? Рөстәм әти белән ничектер җиңелрәк дип әйтәм. Чөнки Рөстәм әти ул пап, менә шулай бит дисәң, ярар кызым, ярар дип кенә тора. Ә инде Фәдис әти ул барыбер үзенең фикерен әйтә һәм аның белән спорлашырга авыррак дип әйтәсең килә. Чөнки Фәдис әти үзенең фикерен әйтә, мин үземнең фикерне әйтәм. Ә инде Рөстәм әти ул барыбер теге конфликтный кеше дип әйтәм. Конфликтный да түгел, барыбер лояльнырак, покладистырак. Ярар кызым диде, ул китә дә бара. Ә инде Фәдис әти юк, менә шулай дип, һәм дә инде минем Фәдис әтидән шул якларны күбрәк алганмындыр. Ә менә генетик юлдан, халкыңда әниеңнәнме, Рөстәмнәнме күбрәк синдә сыйфатлар? Үзең ничек тоясың шул? Хәзер бит инде син үзең буларны, алар сөйләгәнгә генә колак салып түгел, үзеңне тыңлап та бу хакта син әйтә аласың. Икесеннән дә дип әйтәсем килә, әмма дә ләкин әнидән күбрәк шул. Әнидән нәрсә алган Гөлназ дисәләр? Усаллык. Менә бүген Лилияны мактыйбыз әле. Рәхәтләнеп. Шунда Усаллык тормышка менә ныгышып алга таба максатчан булырга, һәм дә инде женский мудрость дип, әмма дә ләкин минем ул мудрость юк әлегә көнгә. Әмма дә ләкин әни яшенә җиткәч, алай берсә шундый акыллы булырга хыялланам. Bügüle koyun jillerge bügüle Bügülgen koyunlar gibi ömür boyu kalam deyip enke yüzüle Bügülem koyunlar gibi bügülem enke yüzülgenler gibi dolamışın üzüle Bügülem koyunlar gibi bügülem Enke yüzülgenler gibi bağlamışın üzülem Enke yüzülgenler gibi bağlamışın üzülem Гөлназ менә бик кызыккан иде үзең инде мин бирәсе сорауларны тамашачылар өчен кызыксындыра. Әгәр дә без бүген чыгып, Гөлназ да әйбәт, Лилия да әйбәт, Зифасы тагын да әйбәтрәк дип утырсак кирәк, сезнең бу тапшыруыгыз без беләбез инде дияшәкләр. Шулай бит, шуңа кешене борчыган сорауларга җавап алмый мөмкин түгел. Чын-чынында социаль челтәрләрдә бик бер яклы гына җырчы булып түгел, депрессия, стресс формаларында нәрсәләрдән идер, кылыкларында икенче төрле идеп язылулар барлыкка килә башлады һәм кеше белән мөнәсәбәтләрдә ничектер сине кискен дип әйтүчеләр була башлады һәм шуннан да араларында хәтта Гөлназны сез белмисез әле диючеләр дә бар. Мин күпме әйтәләм шулай дип минем үземә әйтәләр, мин мактый башлаганда син белмисең аны Зифа апасы җырлатасың гына диләр миңа. Шуңа күрә үзең җавап бирәләр. Ниләр белән бәйле бу? Килешә алмаулыкмы? Менә бигрәк таныклы дөреслекне яратумы бу тормышта? Чөнки менә әле үзең әйтәсең бит әле бар бөтенесендә гел дөрестә эшләп яшәп булмый бу тормышта. Әйдә үзеңнән яшь кешедән ишетик. Булмый, сез үзегез шаһид булдыгыз. Минем бер конфликтта Зифа апа, чыннан да мин дөреслекне яратам. Чөнки мин инде үземне әллә ни артист итеп хис итмим, әмма дә ләкин олы яшьтәге артистларга, менә бөтенләй организаторлар дип әйтик, бит. Нашар мөнәсәбәттә булса, син дип сөйләшсәләр, мин андай берне яратмыйм. Һәм дә инде менә мин бер ситуацияны дип әйтик сөйлим. Чөнки бөтенләй бердә дә булырга тиеш киртәләр һәм тәртип. Мәсәлән, хәзер бит инде организаторлар яшь кешеләр бөтенесе дә бит, һәм аның алдында басып тора безнең инде күптән таныш булган җырчыбыз, бит. Һәм
ул җырчы белән беренчедән син дип сөйләшә, икенчедән ниндидер начар сүзләр әйтте, һәм мин монда инде кысылмадым. Һәм дә инде бу җыелып килде, концерт алдыннан репетициялар булды бит инде, анда теге артистларга бик начар мөнәсәбәт булды. Ни өчен дигәндә, чөнки артист кешеләргә барыбер, мин үземә әйтмим, гомумән сез булдыгыз анда, әни булды, бүтән безнең шәхесләр булды, алар белән дөрес итеп, матур итеп сөйләшә белергә кирәк. Һәм артистларга гомумән яхшы мөнәсәбәт булырга тиеш организаторлардан. Һәм дә инде бу мөнәсәбәт булмагач, мине һәм бөтенесе дә русча әйткәндә недовольныйлар булдылар һәм үзләренә карап әйтә алмадылар. Һәм мин бөтен артистлар исеменнән әйтергә булдым, чөнки Шортладым дейм. барган автобусыбыз ватылып калды бит. Мине үземнән чыгарды. Ул автобус кына түгел, гомумән бу ситуация мине шыгырымнан чыгарды һәм мин бүтән бер нәрсә әйтәсем килә, шуны әйттем дә бирдем. Һәм шул бәлки шул әйбердән бүтәнесе дә теге Гөлназ дисәләр, теге урап узалар. Миңа калса бу бердән начар түгел, үзеңнең фикереңне әйтә белү, үзеңнең ничек дип әйтим, шул әйбердән шәхес русча әйткәндә формируется. Инде син теге бер нәрсә дәшмешегенә ярар дип бирсәң, башыңа басып китәчәкләр. Хәзер бит инде журналистлар бик матур итеп үзләренчә язырга яраталар бит. Һәм дә инде әлбәттә мин яшь кеше буларак теге гел генә өйдә генә утырып та булмый. Минем беренчедән Бардадан дуслар килде. Бардада бик күп вакытны үткәрәм. Бардадан дуслар килде һәм нишләптер шул ретро дигән клубка барасылар килде. Мин инде буларны утыртып алып бардым. Әйдәгез, менә карагыз дип, һәм дә инде браслетны мин әйтәм, менә бу браслетны алам, әмма дә ләкин кимәсәм буламы, чөнки без хәзер керәбез дә чыгабыз, карап кына күрсәтергә генә ярый ди. Шуннан дус кызым белән чыгып киттек тә, без нәрсәләр оныттыкмы соң инде, ул хәтердә түгел. Һәм кире керәбез. Шуннан бу әйтә, кайда браслетың? Әйтә, менә бу димен. Нишләп кимәдең ди? Син нәрсә йолдыз булдыңмы дип миңа әйтә башлагач, мин дә әпеттеки үземнең Ярсып китеп, Әни характері шықты дейм. Әни характері әзірәк шығып алды. Шуннан кидем дә қарап, әйтәм, күрдеңме? Нәрсә кирәк тагын, һәм кертмәде. Шуннан инде әзірәк үземне күрсәттем. Nasıl uğraşa başladım? Yüreğimde duli buran, Şankayımda uy hislerim adaşkan. Yüreğimde duli buran, Şankayımda uy hislerim adaşkan. Шундай матур җаваплар ишеләргә ял иттерәбез Гөлназны, Фәдискә пишәбез инде. Без бүгенге барлык моның җырын, халәтен, үзең бөтен дөньяң балаларын белән Фәдис белән булган юлдан барлап, матур итеп атлап кил. Кеше күзендә булган матур гаилә, җырлы гаилә, бәхет турында җырлап кына торган гаилә һәм әйтәсе килә. Чынлап та танышу, күрешеп китү, бүген генә сөйләшеп торган кебек җиңел, һавалы гына булмагандыр дип уйлыйм. Икегезнең дә язмышлары берникадәр яргаланган, Фәриснең дә арбуна бергәләнгәннән соң килеп күрешү минутлары синең белән ничек булды икән бу? Сораса гына ярар дип утыралар. Филармонияга хәзер училищены тәмамлагач, филармонияга эшкә килдем. Филармонияга эшкә килгәч, сорашам бит инде хәзер нинди группага урнаштырырлар микән, нинди группага кирип китерме микән дип. Шуннан әкрен генә сораштыра торгач, шул Гүлзәмия Сетикова әйтте, туган кайым ди. Әгәр дә җырчы булып китәсең килсә, халыкка таныласың килсә, матур теге тамашачы йөрү дә кирәк бит инде, һәрбер группага йөрмиләр бит. Фәдис Ганиевка эләгергә тырыш ди бит инде хәзер. Хәзер Фәдис абый кырына бардым. Фәдис абый инде, ул вакытта абый. Фәдис абый әйтә, минем сезнең группагызга эләгәсе килә иде, димен, җырчы кирәкмиме сезгә димен. Юк, туган кайым ди. Булай әйттереп миңа, әйдә мин сине директорга барам ди. Бездә группалар бик күп ди. Миндә тупланган инде, миндә җырчылар күп ди. Менә Әлфия Юлшурина миндә. Минем сезгә эләгәсе киләм бит Фәдис абый, бүтән группага түгел димен бит инде. Миндә бар инде ди җырчы ди. Әкрен генә шуна фәлсәфәт кулына бардым да, мен фәлсәфәт кулына мин эшләмим инде филармониядә. Чөнки мен Фәдис абый мине алмыйм дип әйтте. Минем аңа гына, фақат аңа гына эләгәсе килә, аның группасына эләгәсе килә димен. Шуннан фәлсәфәт кулына открытие вакытында Фәдисне тотып алып, иркәм, мына һинең бригадаңа шул тиклем уфал, шул тиклем үз һүзле, калын тавышлы кызыкай килергә уйлай.
Шуны тыңлап кына кара әле ди. Фәрза Фаткулна үз куллары белән итеп тоттырды булып чыга иде Фәдискә. Шуннан Фәдис Фәрза Фаткулнаның сүзләрен куакмый мине гастрольгә алып чыгып китте. Һәм шуннан бергә эшли башладык инде без. Ярты ел, 7-8 айлар вакыт үткәч, без инде бергә яши башладык. Бергә яши башладык, чөнки Рөстәм белән шул әйтеп китүемчә, икебез ут бит инде, икебез дә кабынып китеп, инде шактый бер 3-4 ай сөйләнү алып барадыр инде. Рөстәм бергә яшәмәбез инде, без бергә яши алмабыз инде. Теге гел генә сугышып талашып та яшәп булмый бит инде. Үзе дә әйтәдер, икебезнең беребез төрмәгә эләкмәсә ярар дип. Теге ул берәр нәрсә ыргытса миңа, мин аңа ишеныграк ыргытырга тырышам, менә шундый теге балачага нисе инде. Шуннан шулай итеп сөйләшеп, инде бер 3 ай шундый карарга килгәнек. Шуннан әкрен генә инде язмыш шулай туры килде, Фәдис белән яши башлады. Менә шулай да Фәдиснең югары дәрәҗәле җырчы икәнен танып, бу сынат төркеменә киләсен килгән. Ансы гына да түгел, халык сөюен яулаган җырчы буларак кына түгел, бит әле ир итеп яшисе кирәк. Шулай да син үзең төркемгә килгәндә шундый уйларың белән шундыңмы бу гашык булу мөнәсәбәте турында сүз бар әле, әллә син яши гашык булдыңмы Фәдискә яңадан, әллә син гомумән аңа гашык идеңме? Башыңны югалтып беренче минутлардан гашык булып киткән менә бу сезнең аралыкмы? Юк, башымны югалтып беренче минутлардан түгел. Яши гашык буласың Фәдискә. Әле менә без аңа 16 ел яшибез. 16 ел кебек түгел, менә 16 көн кебек. Аны яңадан гашыклана, аның кеше буларак. Фәдис шул хәтле искитмәле кеше, искитмәле ир. Аны менә Гөлназ белән бер көнне сөйләшеп утырабыз да, Фәдисне давлениесе күтәрелеп китте. Эй, мандай, папа исән генә булсын, папа исән, папа үлеп фәлән китсә, Аллам сакласын, без үләбез барыбыз да бергәләп ди. Ул аңардан башка ул менә әйтеп бетергесез ир кеше. Ул кирәк вакытында дәшми кала. Кирәк вакытында үз сүзен әйтә. Менә ул теге тәҗрибә белән дә килми бит инде ул. Ул тумыштан буладыр ул. Инде Кәрим барлыкка килде бит, барлыкка килде дип әйткән булый хәле, шундай туп кебек малай үстерәсез. Бу инде көтүп алынды бит инде, бөтен тамашачылар көттеләр бит инде. Хәзер Кәримдә шундый сәләтләр күрәбез. Кәрим инде тугашук дигән кебек микрофонны үзе белгән, басып тора торган чагында әдисе булып җырлый башлап, микрофоннар тотып сәхнәгә дә чыга башлады инде. Күрәсезме икәү, алдан ук күреп торасызмы аның гомер юлы җыр белән бәйле булачак дип. Зифа апа, аны Гөлназ белән дә өчәүбез дә утырып сөйләшкәнебез булды. Җүннәрәк профессия сойласын дип. Җырласын ул, җырласын, уйнасын, гармунында да, гитарасында да уйнасын, әмма дә ләкин үзенең профессиясы төплерәк бер профессия сойласын дип, менә шушындый без хыялда яшибез инде Фәдис белән. Инде дә Гөлназда ару гына ял иттердек, хәзер генә сораулар бик кызыклыларны бирәсе килә. Гөлназ, хәзер инде матурсың, шибәрсең, бу шибәрлектән көнләшүчеләр дә бар инде синнән, ул бигрәк тә әйтәсем килми инде, ямсызлар шибәрдән көнләшә диләр, шуның кебек һәр кешенең үзенең күңеле бит инде, шулай бит күңеленнән тора. Шуңа күрә көнләшми дә мөмкин түгел дә шундый шибәрлеккә карап тормышка чыгу мәсьәләләре, еллары, вакытлары әкрен генә сиңа килеп җитеп килә. Хәзер дә чыксаң да була бик теләгең булганда дип әйтергә мөмкин, чөнки яшең белән, акылың белән моңа килеп җиткәнсең бу аралыкка. Син инде хәзер кияүгә дә тырышып үзең белмәгәндә дә бирә башладылар. Үзең белмәгән җегетләргә дә, ләкин белгәннәре бер икәүсе бар бит инде бик каты. Берсе Ришат аның, берсе Эльвин Грей дип бит инде хәл бетмәле булып бөтен социаль челтәрләрдә башта Ришат белән бәйләп, сезне бәйләп бантиклап куйлар. Бөтенләй. Аннары синең үзеңнән ишеттек, юк, безнең минем беренче мөхәббәтем булды дип, син шунда чыгып, конкрет рәвештә халыкка шундый бәян иттең. Япта тормышы, минем беренче мөхәббәтем булды. Шулап та шулай булдымы дип берсеннән башлап карыйга. Ришат яшеннән дә миңа 15 кенә яшь иде, аның белән аралашып йөри башлаганда. Һәм дә инде егетләр белән ничек үзеңне тоторга, Ришат өйрәтте дисәң дә ялгыш булмас. Ул мине ничектер канатландырып торды. Беренчедән иҗатка, икенчедән ничектер менә хатын-кызга хас булган әйберләрне менә әкрен генә урап шулай өйрәтеп барды. Шуңа
Инде Радикка келгенде, инде хәзер әйтсәм буладыр, ул безнең пиар гына булды. Бер нинди андый-мондый мөнәсәбәтләр булмады. Пиар булды Радик ягыннан. Минем яктан бер нинди пиар булмады. Мин инде шын күңелемнән аңа дус буларак, егет буларак аңа карадым, әмма дә ләкин алар ягыннан бары тик пиар гына булган. Теге әзрәк белә кирәк булганмын, акыл белән белә кирәк булганмындыр микән. Әмма дә ләкин Радикка да минем рәхмәт әйтәсем килә, чөнки бер начарлыгы да тимәде. Бары тик яшьләргә мине танытты дисәм дә булыр. Син аларның икесе белән дә тормышта үзеңне тормыш иптәше буларак күз алдына китерә аласың менә бүген. Менә син Элвин Грейның кадерле бикәсе дип, яки Ришат Тухватуллинның күз алдына китерсәң, идәсең халатта. Элвин Грейның тормыш иптәше дип түгел точно. Ришатка инде менә Ришатны чын дус дип әйтә алам. Дус бирегә төшеп кала инде мин биргән сорау. Хатын дусы була алмый инде ул Гөлназ. Хатыны булып тора торган күз алдына килә аламы шулай да син? Күз алдына китерә аласыңмы сез икегезне бер дөньяда? Ришат белән безнең беренчедән тәрбия бер, икенчедән ничектер тормышка караш бер, һәм дә инде максатлар бер. Шуңа күрә бәлки. Нәрсә бер түгел, улай булгаштын. Ришат Казанда, мин Уфада. Ай, ерак! Кирәк була. Яраткан кеше киткәндә. Гөлназ, бу безнең электримәскә, безнең ятмәгә эләкмәскә тырышып киләнүе инде Гөлназның. Гөлназ, аның синең беренче мәхәббәтең булды, Ришат. Аныкы анда да шундый хисләр булгандыр. Аның да беренчесе булды дип әйтә аласың. Ул бит инде аңа 25 яшь иде. Мин аның беренче мәхәббәте булсам, ул бик тә кызык булыр иде. Шулай да син идеалың, идеалы синдә нинди? Син менә хәзер ике әтигә карап, нәтиҗәгә сөйләсәң, әнигә карап. Синең идеал ират. Гомумән сорыйлар, хатын-кыз идеалы нинди дип ираттан сорыйлар. Мин базлап әйтәм синнән сорарга. Беренчедән ышанычлы, икенчедән мине аңлаучан һәм көнләшмәсен иде. Чөнки артист тормышы, артист булмаса, бuna безнең тормышны аңласын иде. Һәм дә инде мине яратсын, хөрмәт итсен, минем гаиләмне беренчедән. Чөнки минем гаиләмә хөрмәт булмаса, димәк ул мине үземне хөрмәт итми. Шуңа күрә һәм дә инде затлы, нәселе яхшы булсын. Мин беренчедән нәселенә карыйм. Әтиәнисенә карыйм, әтисенә карыйм. Аның бәлки 1-2 ел элек мин инде миңа байлар кирәк, миңа квартира булсын, машинасы булсын. Ә инде бүгенге көндә мин беренчедән нәселенә карыйм. Ниндидер максатлары бар икән, ниндидер тырышлыгы бар икән, димәк, бу ердән кеше ясап була дигән фикердә. Бөтен нәрсәдә хатын-кызлар. Лилия белән хайран булып утырабыз. Алар икесе ул, Зифа апа, утыралар, Фәдис белән. Фәдис әкрен генә өйрәтә. Балам, ул байлыкны бергәләп эшлисез сез аны. Менә без әниең белән бер кашыктан башладык. Мин 3нче тапкыр бер кашыктан башладым ди. Сез аны бергәләп эшлисез ди. Әгәр дә башың булса дип Фәдис өйрәтә. Кадерлерәк була, бергә тапканнар. Бергә кат тапсаң, Ә инде бер абайга кияүгә чыксам, булай әйтергә мөмкин. Бу синең әйберләрең түгел, синең монда ни кысылышың бар, авызыңны матур итеп яп та утыр диргә мөмкин. Әгәр киресенчә булса, синең бөтен дәүләтең булды, ә син бер гади генә егеткә нәселен күрмисең, күрмәслек булып гашык булдың, алай да булырга мөмкин бит әле. Синең акылыңны бүген әтиең белән, Фәдис белән сөйләшкәнчә генә сөйләп утырасың. Ә булай булса, әйтик, ул троллейбус йөртәме, трамвай йөртәме, күрдең дә үлдең. Гашык булдың, нәселен дә күрә алмыйсың, әнисен дә уйлый алмыйсың, әтисен дә мөмкинме шулай булырга генә? Акыл белән генә. Хәзер син, димәк, гашык булсаң, акыл белән генә гашык буласың. Әлбәттә. Ә бит әнә теге якта утырган бик тәҗрибәле абзыйларың, апаларың әйтәләр, акыл белән генә барган гаилә ныклы булмый, мәхәббәт булмаса, нигездә диләр. Менә монда без утыра. Мәхәббәт ул яши бара килергә мөмкин. Бу сезнең белән яшәп Томас Морн картая диләр. Менә күпме белән, шул кадәр белмим икән. Җырлыйбыз күпме җырлашабыз. Шул кадәрлек мин аңлап та, төшенеп тә бетә алмаган күңелләр икән дип сөйләп утырам. Тамашачыларыбызга да бик кызыклыдыр. Аннары бер кызыклы сорауны бирми калды дип әйтмәсеннәр. Син үзеңә псевдонимда алдың. Җәннәт булдың син, рус телендә җаннат дибез бит инде. Әле ул бармы?
калдырдыңмы, әллә син вакытлыча гына уйланулар булдымы? Аннары син бер уйладың Казанга китәргә, бер икенче уйладың продюсер чакырып сине рус телендә дә җырлар өстендә эшли башларбыз дип, синдә өмет күреп, синең киләчәктә бөек дәрәҗәңне күреп, шундый мөрәҗәгать итүчеләр булды бит инде. Һәм син сойлап калдың әле Уфаны. Минем соңгы ишеткән хәбәрләрем әти-әнисе белән бер юлда эшләп яшәр өчен, Башкортстанны яраткан өчен филармониягә эшкә килә икән дип тә хәбәр ишеттем мин. Җәннәт проекты вакытлыча тукталды, әмма дә ләкин бу проект булачак ала бирсә, әле уку сәбәпле беренчедән. Чөнки мин моны фақат бу елны бетермәсәм, укуны, мин бүтән монда бармаска мин инде үземне беләм. Гөлназ Туктали, синең булай кайларгадыр омтылуларың, бәргәләнүләрең, бәлки үзеңә кайчандыр еллар үткәч менә шулай итеп тә карамадың син, Гөлназ. Менә монсында эшләп карарга, Казанга да барып карарга кирәк иде дип әйтмәс өчен. Син барысында Казанга да барып, син андагы сулышны шулай ук беләсең, шулай бит. Бәлки яхшыдыр менә шулай. Чөнки урталыкны табарга кирәк. Ә мин уйлыйм, шундый талгын гына, матур гына үсеш белән капыл килгән дәрәҗә бик сирәк яшьләрдә. Синдәге кебек. Шуңа күрә безнең Башкортстаныбызның килене дә булып, безнең Башкортстаныбызның бөек җырчысы да булып, Башкортстаныбызның матур титулларына ия булып үссәң, миңа калса бер генә дә үкенечле гомер киләчәгендә булмастыр. Һәм үзең хыялында булган егеткәйне очратып, бәхетле булып, бәбиләр үстереп, кәримәләр булдырып, киләчәктә яшәргә. Сиңа менә шундый теләкләрдә минем каласым килә. Үзеңә нинди киләчәккә хыялларыңа омтылып, киләчәккә Гөлназ Асаевага нинди теләкләрдә каласың тапшыру ахырында әйтә. Беренчедән үз тамашачыма тугры калырга, Башкортстаныма тугры калырга. Әмма дә ләкин тугры калуда мин бит Башкортстанда гына иҗат итәм дигән сүз түгел. Башкортстанда яшәп, бүтән җирдә концертлар куеп йөрү менә минем беренчедән максатым. Әмма дә ләкин кайда гына булсам да Башкортстанымны күтәрергә ала бирсә, үзебезнең халкыбызның гореф-гадәтләрен бүтән җир кешеләренә җиткерергә һәм дә инде чын хатын-кыз мәхәббәте телим үземә. Ой, матурдан да матур җаваплар яңгырады. Лилия, сиңа инде ахырына якынлашканда тапшыру беренчедән зур рәхмәт әйтәс килә бу гаилә өчен. Зур гаилә белән яшисез. Бер Фәрис белән Лилия гаиләсе генә түгел, шулай ук Рөстәм Асаевның язмышы, тормышы, булмышы, ул барыбер шушы аралыкта, ул барыбер сезнең белән бергә булган аралык, чөнки гүзәлләрдән гүзәл балаң, аның кызы һәм сезнең Фәрис белән җырлы гомер гаиләсе, матур гомер гаиләсе, соклангыч гаилә, киләчәгенә шушы гаиләнең үзенең әни буларак та, ике балаңа һәм тормыш иптәше буларак та, Фәриснең җан яртысы буларак та, безнең тамашачыларыбызның яраткан җырчысы буларак та әйтеп калдыр теләкләрен. Рәхмәт Зифа апа. Шул тиклем соклангыч матур итеп сөйлисез, кирип китәм. Иң беренчедән теләкләрем таза исән булырга, барчабызга да, бүтән туганнарыма, балаларыма, иң беренче иртән уянсам да постельдән торганчы балаларыма исәнлек телим, балаларыма теләк телим. Һәм үзебезгә тазалыктан айырмасын Аллаһ Тәгалә, беребезнең дә. Икенчедән матур иттереп балаларыбызны, менә Гөлназны тормышка чыгарып, Кәримебезне үстереп, Алла бирсә тигез, матур булып яшәргә язсын. Һәм иҗатыбыз чәчкә атсын иде. Алда көннәрдә дә матур-матур җырлар яздырып, Алла бирсә шушындый теләкләрбез. Ә мин инде беренчедән рәхмәт әйтәм, каршы килми чакырганга, очрашуда булганыгызга. Икенчедән әйтәсем килә, елатсын да, юатсын да, иркәләсен дә, назлары бу гаиләнең, уңнары халкыбыз күңелләрен дип әйтәс килә. Урам буйлап кына түгел, дөнья буйлап таралып яши сез җырлаган җырларның моңы Лилия. Киләчәктә дә көч, дәрт бирсен бәйгеләрдә, илһам бирсен күңелләргә, күз тимәсен тавышларыгызга, җырлагыз, яшәгез, нур бөркеп, ям биреп, безнең, сезнең хөрмәтле тамашачылар, язмышларыбызга. Амин. Күзгә күз карашып тапшыру ахырына якынлашты. Хөрмәтле туганнар,
Әгәр дә бер гашык булган яшь кеше булса, мәсәлән, Гөлназга ди, ә мин егет, аны күрәсе килеп болай дип әйтер идем. Их, бер мизгелгә генә ашып барып килергә. Ләкин безгә вакыт каршы түгел, чөнки безне очраштыра торган минутлар, чыгарылыш көннәре туган телдә күптән билгеле. Бигрәк тә әйтәсем килә, безне зәңгәр экраннарны сүндерү теләгендә түгел, шушы тапшыру барышында, киресенчә яндыру теләгендә булсагыз, алда да сезнең өчен тырышып эшләрбез. Күрешкәнгә